Исәнмесез, Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыклары үз эшен дәвам итә. Бүген мин Алмаз Ярмиев сезне атнаның мөһим вакыйгалары белән таныштырырмын. Киләсе минутларда төп темалар турында кыскача. Ярдәм итәргә кирәк. Первую помощь мы оказываем из тех инструментов, тех вещей, которые у нас есть под рукой. Социаль хезмәткәрләр башкаларга нинди ярдәм күрсәтергә тиеш? Без бармасак, кем барачак? Баргач малайлар не пожеланиялар теге куялар инде автографлар куялар. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Волонтерлык оешмасы 22-нче гуманитар ярдәмне җибәрергә әзерләнә. Шарлавыкка юл ачык. Все гости, которые к нам приезжают, мы их обязательно сюда привозим. Чигайка авылында нинди үзгәрешләр булган? Руль артына утырырга әлегә иртә. Какие-нибудь транспортные средства, как питбайки, мопеды, самокаты, электроскутера, квадроциклы. Не надо покупать детям. Юхиди хезмәткәрләре чираттагы рейдка чыктылар. Яраланган, ләкин көрәшергә әзер. Я считаю, что наоборот специальная военная операция для меня повлияла в лучшую сторону, например. Мара районындагы хәрби авыр тән җәрәхәтләреннән соң исән калган. Волонтерлар һәм социаль хезмәткәрләр олы йөрәкле һәм изге җанлы кешеләр. Аларның төп бурычы кешеләргә ярдәм итү. Россия Кызыл Хач оешмасының төбәк бүлеге хезмәткәрләре даими рәвештә төрле тренинглар һәм курслар үткәрә. Шундый дәресләрнең берсендә безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Первая помощь – это у нас определенный порядок действий, который мы осуществляем, чтобы спасти жизнь пострадавшему. Хезмәт ветераннары, пенсионерлар, сәламәтлек мөмкинлекләре чикле кешеләр, социаль хезмәткәрләр карамагында төрле кешеләр бар. Аларның ихтыяҗлары да индивидуаль. Кемгәдер азык-төлек алырга, үй җыештырырга кирәк, ләкин иң мөһиме кирәкле вакытта беренче ярдәм күрсәтә белү. Россия Кызыл Хач гомум Россия иҗтимагый оешмасы инде 136 ел халыкны беренче ярдәм күрсәтү күнекмәләренә өйрәтә. Сегодня, когда редко происходит сложная ситуация, Бүгенге көндә катлаулы хәлләр еш булгалый. Юл транспорт һәлакәтләре, янгын очраклары, су басулар. Кешеләр мондый очракта үзләрен дөрес тотарга, өйрәнергә һәм авыр хәлдә булган кешеләргә булышырга әзер торырга тиеш. Валентина Чернявская, Татарстан Республикасының от казанган укытучысы, 50 ел узгач һөнәрен үзгәртергә карар кыла. Һәм инде 20 елдан артык социаль хезмәткәрләр белән өлкән яшьтәге кешеләрне карау буенча белемнәре белән уртаклаша. Әлеге эшчәнлек өлкәсе аңа бик якын. в семье у меня есть ребенок с инвалидностью, то есть я знаю. Минем гаиләдә сәламәтлек мөмкинлеге шикле бала бар. Мин андый кешеләрне ничек карарга һәм аларга ничек ярдәм итәргә икәнен беләм. Шуңа күрә бу минем өчен яңалык түгел. Кукмарада 60-тан артык социаль хезмәткәр эшли. Руслан Шарипов сүзләренчә, һәр хезмәткәр өчен мондый курсларга йөрү бик файдалы. В настоящее время особое значение в том числе имеет профессионализм работников. Хәзерге вакытта социаль хезмәтләр күрсәтүче хезмәткәрләрнең профессиональлеге аерым әһәмияткә ия. Шул ук вакытта безнең өчен мондый чараларны тылсым базасында үткәрү бик мөһим. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Кукмара районында социаль хезмәткәрләрне укыту даими рәвештә бара. Адилә Шакирова, Марат Сибирҗанов, Кукмара яңалыклары. Юллар инде өйрәнелгән, куркулар артта калган. Владимир Авакумов һәм Нияз Мөхәммәтов тәҗрибәле шоферлар. Алар инде 20 тапкырдан артык гуманитар йөкне алга сызык алып баралар. Хәрбиләр якташларны ничек каршы ала һәм аларга хәзер нинди ярдәм кирәк? Бу турыда киләсе материалда. Мы дали нам вот такую карту Украины, полностью мы ее сделали. И уже тут мы полностью узнаем, где наши ребята стоят. Бу картаны Нияз Мөхәммәтов яхшы белә. Ул инде 21 тапкыр алгы сызыкка гуманитар ярдәм алып барган. Бу эшне башкарырга аны беркем дә мәҗбүр итмәгән. Мондый карарны үземлегеннән кабул иттем ди. Чөнки 2000нче елларда Нияз Чечняда хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан. Үзем шундый случайда булган кеше. Но безнең гуманитарка дигән сүз юк ул вакытта, конечно. Шуңа күрә беләм нәрсә икәнен, шуңа күрә малайларга булышасым килә. Башта фронтка барып җитү авыр булган. Кайвакыт навигатор эшләмәгән һәм элемтә еш кына югалган. Нияз Мөхәммәтов йөкне бер үзе алып бармый. Аның янында һәр вакыт Владимир Авакумов бар. Ул шулай ук махсус операция башланганнан бирле ирекле шоферлар сафларында. Кукмарских ребят, когда встречаем, они кричат, что Кукмара приехала. Кукмара егетләрен чираткач, шунда ук Кукмара килде дип кычкыралар. Алар барысыннан да канәгать, шат күңелле. Без дә егетләребезне исән-сау күрә алуыбызга сөенәбез. Алсу Шәйхетдинова үзебезнекеләрне ташламыйбыз төркемен оештыручыларның берсе. Күпчелек чакларында хәрбиләр белән элемтәне дә ул алып бара. Хәзер ул махсус хәрби операция зонасыннан кайткан атрибутларны җыя. Бу пулялар һәм снаряд кисәкләре. В будущем, если получится, еще хочу квадрокоптер.
Киләчәктә әлеге исемлекне квадрокоптерлар белән тулыландырырга планлаштырам. Аннары Кукмара егете, Сәйит позывнойлы егет, пулялар җибәрергә вәгъдә итте. Һәм киләчәктә Алла бирсә музей ясарга телим. Балаларыбыз үсеп, хәрбиләр белән горурлансын өчен, чөнки алар шундый зур хезмәт куялар. Кукмара районы хәрбиләргә зур ярдәм күрсәтә. Һәр ай сайын диярлек кирәкле товарлар алгы сызыкка җибәрелә. Бу юлы сугышчыларга мотоцикл, машина семерка һәм суыткычлар әзерләнгән. Чөнки Россия үзенекеләрен ташламый. Адилә Шакирова, Марат Сибирҗанов, Кукмара яңалыклары. Монда күрше авыллардан гына түгел, зур шәһәрләрдән дә киләләр. Кукмараның табигый шарлауы территориясе яңартыла. Бер ел элек аның янына төшү уңайсыз булган. Быел биредә баскыч барлыкка килгән. Шарлау хәзер нинди хәлдә һәм киләчәктә анда нинди үзгәрешләр планлаштырыла? Бу турыда безнең язмада. Бер ел элек табигый шарлавыкка бары тик шушы юлдан гына төшеп була иде. Биредә махсус ботаклардан баскыч ясаган булганнар. Бу матурлыгы белән үзенә тарта торган урын, ләкин аның янына эләгүе бик авыр иде. По камням, держась за какие-то ветки, за какие-то... Ташлар буйлап, агачларга тотынып кына төшеп була иде. Узган ел без 40 мең сум акча җыйдык һәм менә шушы баскычны ясадык. Элек шарлавыкның уртасы шул кадәр тирән булган ки, анда элек суда коенырга мөмкин булган. Шуңа күрә калган акчага аның территориясендә тирәнәйтү планлаштырыла. Уроженцы Чигайки рассказывали, что они здесь купались в детстве. Чигайка авылында яшәүчеләр сөйлиләр иде. Элек монда су коенганнар, ягъни бу касса тирәнрәк булган. Монда әле ремонт эшләре тамамланмаган. Җыелган үзара салым акчасына баскычның икенче өлешен төзергә планлаштыралар. Ул мариларның дога кыла торган урынына изге агач янына алып барачак. Адилә Шакирова, Алмаз Яремеев, Марат Сибирҗанов, Кукмара яңалыклары. Скутерлар, мотоцикллар, мопедлар. Бу урамда яшүсмерләр йөри торган транспорт чараларының бөтен исемлеге түгел. ГАИ хезмәткәрләре даими рәвештә 18 яше тулмыйча мотоциклларда йөрүчеләрне кисәтү буенча рейдлар оештыра. Тулырак киләсе материалда. Мотосезон ачылу белән юлларга тәҗрибәле мотоциклчылар гына түгел, яшүсмерләр дә чыга башлады. Әлеге яшүсмер йөрткән питбайк тиздән сатуга куелачак. Чөнки әлегә бу малайның яше 18-гә җитмәгән. Сколько тебе лет? Я госинспектор, старший лейтенант Нурихуд. Вот смотри, объясняю. На этом транспорте, отведенных местах, вы на них почти не имеете права кататься. Яшүсмернең шлемы, транспорт өчен документлары бар, әмма аның әлегә мопед белән идарә итәргә хокуклары юк. Димәк, тимер от белән закон буенча идарә итәргә ярамый. Мондый җинаять өчен җәза каралган. До 50 кубов транспортным средствам категориям обязательным. Машина йөртү таныклыгы булганда гына иркенләп йөрергә мөмкин. Ата-аналар үз балаларына мондый транспорт чараларын сатып алмасыннар иде. Яшүсмерләргә монда йөрү әлегә иртәрәк. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре балаларына транспорт чарасы сатып алганчы, ата-аналарга игътибарлы булырга һәм баланы куркыныч астына куюларын истә тотырга тиеш икәнлеген кисәтәләр. Адилә Шакирова, Марат Сибирҗанов, Кукмара яңалыклары. Ул махсус хәрби операциядә үз бурычын башкара, җиңү өчен көрәшә. Ләкин бер көн аның бөтен тормышын үзгәртә. Иптәшләре белән пилотсыз очкычлар атакасына ләгеп бик каты яралана. 10 сәгатьтән соң гына сугыш кырына чыга ала. Исән калуның һәм могҗизага ышануының гаҗәеп тарихы безнең сюжетта. Нигә тавышы шундый кырматурый мен каты белмәдем яраланганын. Күп сонлы җәрәхәтләр, 3 операция, озак вакыт тернәкләнү. Быелның февралендә махсус хәрби операциядә катнашучы Кукмара егете пилотсыз очкычлар һөҗүменә эләккән. Сугыш кырыннан үзенең хәрби иптәшләре ярдәмендә генә чыга алган. Скинул первую гранату, у меня товарищ ранил. Беренче граната килеп төшкәч, иптәшем яраланды. Мин аның ярасын бинт белән бәйләгән вакытта аның пневмоторакс башланды. Шул ук вакытта тагын бер коптер очып килде һәм ансы инде мине яралады. Улы шалтыратып яраланганлыгын әйткән төнне Гөлфиза ханым бик яхшы хәтерли. Авыр яралануына карамастан тавышы күтәренке иде аның ди. Бу авырлыкларны батырларча кичерде. Граната бөтен органнарына да диярлек зыян салды. Гөлфиза ханымга бу яраларны күрү бик авыр, ләкин ул һәр вакыт улының чын көрәшче икәнен белә. Аның характеры шундый. Кирәк икән, димәк, ахыргача көрәшәчәк ди ул. Тыныч кына, молча гына инде, ул бит инде аны выбора. Нәшә дип әйтәсең инде, ул бит инде улым малай, кичкенә бала түгел. Теге осознанный не дип әйтим инде, аны бит инде кире уйлатып булмый, бер уйлаган нәрсәсе. Шул беренчектән итеп булмады инде аны, әйтмәдем инде, кире уйламыйсыңмы дип.
Хәрбиләргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү чаралары каралган. Бу республика күләм һәм федераль, шулай ук 210 мең сум күләмендә акчалата ташламалар. 27 майда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов указы белән Татарстанда контракт төзүчеләргә бер тапкыр түләнә торган түләүне 1 миллион сумга кадәр арттыру турында карар кабул ителде. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыруы ахырына якынлашты. Мин Алмаз Ярмиев, сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.